Иске газеттердә халык язмышы ил тарихы. 1939 елның мартында Бөтә Союз Коммунисттар партияһының 18-нче съезы үтә. Унда Башкортстан халкы исеменнән Иптәш Шәймәрдәнов телмәр тота. Ул мәгариф казанышлары буенча Башкортстандың 4 вузында, 60 техникумында, шулай ук Мәскәү, Ленинград калаларындагы вузларда 18 мең яшьтәр укый дип белдерә. Телмәрен ул был гүзәл грандиоз уңыштар өчен Сталиндың гүзәл соратникларына, бөек Сталинга дан дигән һүзләр менән тамамлай. Шуныһы кызыклы. Съездагы сыгыштарның стенографияларында давыллы, көчле одайлы алкыштар, овациялар дигән һүзләр еш осрай. Әйтерһең дә олы буын кешеләрнең кулактарында был кул сабулар әле дә яңгырай төсле.